أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا الإيمان والإسلام وجعلنا من أمة النبي عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام ونشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى الدار السلام ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وهو صفيه الأنام وعلى أصحابه الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار وعلى عمر الفاروق بين بين الحلال والحرام وعثمان ذي النورين الزكي معدن الحلم الوقار وعلى علي رضي الوافي باب مدينة الغلوم والإسرار أيها الناس من كان يطلب صاحبا فالله يكفي ومن كان يطلب موعظا فالقرآن يكفي ومن كان يطلب غبرة فالمقابر تكفي فإن لم يكفي هذه فالموت يكفي اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني وفقه القول Барлык хәмде сәнә, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Шушы изге җомга көннәрендә, шушы мөбарәк булган җомга мәҗлесләрдә дип, үзләренең мәшәкатьләрен, үзләренең эшләрен, үзләренең гаиләләрен калдырып килгән барлык мөэмин-мөэминә, мөслим вә мөслимә кардәшләребезгә, абыйларыбызга, апаларыбызга Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бөек рәхмәтләрен кылса иде. Ничек сез Аллаһы Тәгаләнең йортын хөрмәт итеп килдегез, Аллаһ тагын сезнең йортларыгызны хөрмәт кылсын. Сезгә, сезнең балаларыгызга, оныкларыгызга иман вә тәүфикъта, гамәл вә гыйбадәттә, намаз кылучы, руза тотучы, Раббыбыз Аллаһы Тәгаләне хакыйкый рәвештә танучы, Аңа карата дөрес рәвештә гыйбадәтләрен башкаручы мөэминнәрдән, мөслимнәрдән насыйп әйләсә иде һәрбарчагызга булырга Раббыбыз. Хөрмәтле туганнар! Менә мин карыйм сезгә, әлхәмдүлилләһи шөкер, барыгыз да шушындый чибәрләр, матурлар, акыллылар. Арагызда яшьләр бар, арагызда өлкәннәр бар, урта яшьтәгеләр бар. Бала-чагалар да утыра, ак сакаллы бабайларыбыз да утыра, әлхәмдүлилләһи шөкер, сөбеханалла, күз тимәсен берегезгә дә. Җәмәгать, барчагызга карап, күрәсең, тормышның һәрбер өлешен. Ничек без, кайчандыр яшь идек, җөгереп-чабып җөри идек, ыштансыз булган чакларда шулай бит, басу буйлап йөри идек, кайчандыр үзебезнең бакчаларда, мин үзем авыл малае инде, аптырап калмагыз, яме, бакчаларда эшләп җөри идек анда, ләкин бүген, әлхәмдүлилләһи шөкер, күбебез кем офиста, кем заводта, кем инде пенсиясенә чыкты, көтеп утыра, шулай бит инде, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте белән шушы тормышыбызның дәвамын, бәрәкәтен. Ләкин нәрсәне әйтәсем килә, ничек кенә безнең тормышыбыз һәм аның яшьләре аерылып тормасын бер-берсеннән, безнең гомерләребез дә төрле булды бит. Кемдер яшь чакта теләгән иде, безнең вакытта бик модный иде инде ул, председатель колхоза булырга, шулай бит. Хәзер инде яшьләр телиләр бизнесмен булырга. Элек мечта итә идек, шестерка булсын, берәр яхшы автомобиль, 99 булса, иң бай кебек тоела идем. Бүген инде әллә нинди Майбахлар, Мерседеслар турында хыялланалар. Әллә нинди тормышның җәмәгать теләкләре көн саен үзгәреп тора. Элек инде җәмәгать безнең таләпләр бер төрле булган булса, бүген шул таләпләр инде җәмәгать актуаль түгел, алар иске. Элек динсезрәк булган чакларыбызда харам ризыкка дагын күбебез карагандыр, харам эчемлеккә дәген. Гөнаһ кылу, зина булдыру, шушындый гамәлләргә дәген ашыгып торганбыздыр. Ләкин бүген, әлхәмдүлилләһи шөкер, иман әһелләре, намаз әһелләре без, һәм шуңа дагын безнең бүген теләкләребез дә үзгәрде бит. Җәмәгать, шушы хәлгә карап, башыгызда сезнең нәтиҗә, вывод буламы? Була. Без гомер дәверендә гел үзгәреп торабыз. Без гел үзгәрүчән. Кичә бер төрле уйладык, бүген икенче төрле уйлыйчакбыз. Иртәгесе көн турында бөтенләй белмибез, ничек булыр икәнен. Без кеше, без адәм баласы һәм без сама непредсказуемость дип әйтәләр бит урыслар. Без белмибез киләчәктә нәрсә булачак, чөнки безнең фикер гел алмашынып тора. Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең догасында еш искә ала иде шушындый сүзләрне, Аллаһуммә йа мукалләбәл кулуб, Әй Раббым, калебләрне тетрәндерүче, үзгәртүче, сәббит кулубуна галә диник, безнең калебләребезне шушы изге дин исламда ныклы кыл. Нигә? Чөнки калеб гел үзгәрүчән. Җаныбыз гел үзгәреп тора, нәфселәребез үзгәреп тора. Хәтта ки дингә карата дагын. Кичә без динне бер төрле тоттык, бүген диннең кануннарын без бер төрле тотачакбыз. Алла сакласын, киләчәктә без белмибез, кем булып китербез икәнен дә бу дөньяда. Чөнки калеб гарәп теленнән тәрҗемә итсәң дәген, калләбә, гел селкенеп тора торган, колебаться диләр бит урыс телендә, менә гарәп теленнән алынгандыр инде ул сүз күрәсең. Гел калләбә, гел колебаться итә. Бүген син, әллә нинди артык дини кеше, иртәгә син гөнаһка да чумып китәсең. Бүген син гөнаһ әһеле, ә иртәгә син башыңны сәҗдәдән алмыйсың. Кешенең җаны шундый, җәмәгать. Без үзгәртә алмыйбыз, без бу кешене шәлтләни дә алмыйбыз, чөнки Аллаһ безне шушындый иттереп ясаган. Безнең гел фикерләребез үзгәреп тора. Җәмәгать, бу бөтен могҗизаның, бу гаҗәеп бөтен хәлнең кешенең гел үзгәреп торуының бер катализаторы бар. Гел бер кайнатып тора торган әйбер бар. Һәм исеме аның, нәфес. Ул сүзне без сезнең белән гел еш ишетәбез, муллалар гел сүгәләр, менә минбәрләргә чыгып, нәфселәрегезне тыегыз, нәфселәрегезне тотыгыз. Ә нәрсә соң ул нәфес? Безнең башта гел сорау туа. Без беләбез, тәннәребез бар, менә минем биш бармак, анда бу кулда тагын биш бармак, аякларым, кулларым, күзләрем бар, бусы җәсәд дип атала, гәүдә, тән дип атала. Без беләбез, башыбызда акыл бар, бишкә бишне кушкач, ун кебек тоела. Без беләбез, җәмәгать, безнең бар җаныбыз. Җан һәрвакытта да яшь. Картаясы килми, шулай бит, безнең җаныбыз япь-яшь. Ә менә муллалар нәфсе турында сөйлиләр бит. Мин дә бүген сезгә әйтәм, нәфсе бит менә бу катализатор, гел кыздырып тора торган бер әйбер. Эчебездә бер кайнап тора торган учак. Ә нәрсә соң ул нәфсе? Без, кешеләр, күп төрле сөйләргә мөмкинбез. Әйдәгез әле, Аллаһы Тәгалә нәрсә әйтә микән нәфсе турында, шуны Коръәннән эзләп карыйк. Коръәндә Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә нәфсе турында өч халәтен әйтә. Өч халәт бар, ди. Имам Табари үзенең тәфсир җыентыгында аны матур иттереп аңлатып китә. Һәм бүген минем сезгә, җәмәгать, бер сәяхәтне тәкъдим итәсем килә. Безнең нәфсегә. Нәрсә соң ул нәфсе һәм ничек аны ашыйлар? Беренчедән, җәмәгать, нәфсе турында Аллаһы Сөбханәһү вә Тәгалә Йосыф сүрәсендә әйтә. Кайчан Йосыф пәйгамбәрне гөнаһ кылу сәбәбе, гөнаһ кылу белән ни сүгә башлыйлар, менә син, ди, Зөләйхага сикерергә теләдең, син гөнаһ Зөләйханы көчләргә теләдең, начарлык эшләргә теләдең, зиначы булырга теләдең, дип аның өстенә яла ягалар. Һәм Йосыф галәйһиссәлам әйтә, Вә мә убәрриу нәфси, ди, Мин, ди, үземнең нәфсемне акларга теләмим, ди, мин җанымны акларга теләмим, ди. Иннән нәфсә ләамарату биссу, Хаклыкта безнең күңелебездә утырган бер әйбер бар, нәфсе, ди. Һәм ул һәрвакытта да безне этәреп тора, суи, начарлыкка. Начарлык төрле була шул. Начарлыкны тел белән кимсетергә була, авыз белән гөнаһлы әйбер ашарга була, тән әгъзалары белән кирәкмәгән әйбер эшләргә була, кул белән кемгәдер сугып була. Гөнаһ кылырга теләсәң, җәмәгать, өйрәтергә кирәкми, барыбыз да беләбез. Нинди әшәкелек, нинди хайванлыкка без үзебезне төшерә алабыз. Әмма дә ләкин Аллаһ әйтә дәвам итеп. Илля мә рахимә Рабби, иллә дә мәгәр шул затлардан кайсыларына Аллаһы Тәгалә Үзенең мәрхәмәтлеген бирде, ди. Ягъни без бөтенебез дә, урысча әйтәм тагын, априори, ягъни иң баштан ук нәфселе затлар булып тудык. Ягъни безнең бөтенебездә, эчебездә утыра бер карт тәре, бер иблис, шайтан, шулай бит? Ну, мин аны исемен шулай дип әйтәм инде. Утыра нәфсебездә. Әмара биссу, безне гел этәрә. Нәрсә син утырасың шушы җомганы тыңла. Чык та кит, кызу бит монда. Бу мулланы тыңлап булмый, аңлашылмый бу. Или безнең анда арттагы полклар, җәмәгать, мин сезне, дорогие братья, которые на телефонах сейчас сидят, я про вас. Слышали, да? Убрали телефоны? Молодцы. Безнең анда бер рәт бар артта. Алар 20 кеше телефон карап утыра анда. Алып куйдыгызмы? Менә, җәмәгать, менә шушы ләәмара биссу, ул безне һәрвакытта да этәреп тора. Ну нәрсә син елмаеп йөрисең кешеләргә? Нигә син яхшылык эшлисең? Үзеңне кара. Нәфсеңне кара. Ә нәфсе нәрсә таләп итә? Тәмле иттереп ашау, рәхәтләнеп йоклау, беркая да эшкә бармау, намаз укымау. Менә бер хайван булып сузылып җаттың да тегендә почмакта түшәктә. И ят шулай. Нәфсе бездән шуны таләп итә. Шуңа Аллаһы Тәгалә әйтә, Сез барыгыз да башлап җибәргәндә менә шушындый эгоистик рәвештә гомерегезне башлап җибәрәсез, ди. Бала булганда бит бездән кафитны тартып алсалар, үпкәлибез бөтенебез дә бит. Менә шушы нәфсе үпкәли бит инде аны, бирәсе килми. Баладан машинканы алып карагыз әле сез. Сугып җыгарга может, шулай бит? Шуңа да аңлагыз, бәләкәй чактан безнең эчебездә нәфсе утыра. Кайберләрендә ул 60 яшенә кадәр утыра. Картаеп бетәләр кайберләре, нәфсе бер тиенендәген кешеләргә ярдәм итәсе килми. Бернинди изгелек эшлисе килми. Гел үзен генә карый, гел үзен генә саклый. Башкаларга төкерә. Кайвакыт кайбер кешеләрдә гомер буе утырырга мөмкин, менә бу әмарату биссуи дигән нәфсе гел начарлыкка гына этәреп утыра. Ләкин Аллаһы Тәгалә менә шушы миллионлаган Татарстан халкы арасында, 1 250 000 торган Казан арасында шушы 70-80 мәчеттә сайлап алды аерым мөселманнарны, җәмәгать, сезне, избранныйларны. Менә бу Думнан дагын бөтен кешене чакырмады бит ул, дүрт-биш кеше генә чакырды. Нигә? Рахимә Рабби. Чөнки Аллаһ сезгә үзенең мәрхәмәтен күрсәтте. Аллаһ сезне нык ярата. Шуңа дагын безне тартып алды менә шушы нәфсе дөньясыннан. Тартып алды нәрсәгә? Яңа бер уровеньга. Икенче уровень, икенче дәрәҗә турында Аллаһ әйтә. Ул инде Кыямәт сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Лә уксиму бияумил кыямә, Кыямәт көне белән ант итәм сезгә, ди. Вә лә уксиму бин-нәфсил ләүвәмә, һәм ант итәм, ди, сезне шелтәләп тора торган нәфсегез белән. Ягъни беренчесе теге эгоистик җан булса, Аллаһ Тәгалә безне аннан тартып алды нәрсәгә? Шелтәләп тора торган җанга. Ягъни безнең җаныбызның эволюциясе бара, үзгәреш бара. Моңынчы без йөрдек икән бер серый масса булып, беркемгә кирәк түгел, бөтен кешегә төкереп, бүген безнең калебез шелтәли. Нәрсә дип шелтәли? Имам Табари әйтә, Менә бу гөнаһ, ди, ә монысы изгелек, ди. Гөнаһ эшләмә, ди, изгелекне кыл, ди. Һәм инде үзеңнең үткән заманың, гөнаһаларың турында тәүбә кыл, дип чакырып тора, ди. Ягъни, җәмәгать, менә бүгенге көндә безнең җанның эволюциясе менә шушы да инде. Безне этәреп тора, шелтәләп тора. Нәрсәгә? Уйланырга. Үзебезнең гамәлләребез турында, үзебезнең әйткән сүзләребез турында һәм, бик мөһим, күңелебездә булган фикерләр турында. Бар бит, сизәсез бит. Менә урам буйлап барасың, шулай бит урамда, кемдер телефон төшереп җибәргән. Син барасың да күрәсең. Һәм синең эчендәге нәфсең әйтә, Ал син моны, ди, кесәңә тыгып куй, ни, бездә кризис как раз, ломбардка сдавать итәрсең, акча алырсың үзеңә, дип. Ә нәфсең кайсысы көрәшеп тора, Ул сиңа нәрсә дип этәрә? Юк, ди. Бу гөнаһ ди, кешенекенә тимә ди. Син моны ал дагын, анда полициягә сдавать ит. Шулай бит, менә находка табылды, тегеләй-болай дип, яки интернетта куй, яки объявление куй, таптым дип. Менә безнең күңелебездә шушы ике фикер, менә шушы шелтә, менә шушы көрәш, ул безнең калебнең, җәмәгать, исән икәнен күрсәтә торган әйбер. Аллаһы Тәгалә Коръән Кәримдә әйтеп китә, Бикальбин сәлим, мин сезне кабул итәм, сәламәт калебләр белән булганда гына. Ягъни сәламәт калеб, җәмәгать, ул таш кебек каткан эгоист калебе түгел. Ул уйлый торган, кайгыра торган, башкалар турында фикерли торган калеб булып тора. Альтруистик калеб. Альтруизм, башкаларга изгелек, игелек кылу турында. Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Әгәр сез, ди, мәрхәмәтле булмасагыз бу дөньяда, кыямәттә Аллаһ Тәгаләдән мәрхәмәтне көтмәгез, ди. Ягъни без үзебезнең кальбебезне җебетергә тиешбез. Һәм бу кальбне җебетә торган, нәфсебезне формасына китерә торган әйбер, ул безнең динебез, ислам. Әлә би зикрилләһ, әллә инде, ди, зикер кылмыйча сезнең кальбләрегез җебер дип уйлыйсызмы? Безнең Коръәнебезне уку, Пәйгамбәребезнең сөннәтен өйрәнү, зекер-тәсбихтә, тәһлилдә булу, менә нәрсә калебне җебетә. Һәм инде өченчесе, җәмәгать, ул Фәҗр сүрәсендә Аллаһы Тәгалә әйтә, Йә әййәтүһән нәфсүл мутмаиннә, әй син, тынычланган калеб, ди. Ягъни беренчесе эгоист булса, икенчесе уйланып, фикерләнеп йөри торган нәфсе булса, өченчесе, тынычланган калеб. Кайчан син алып барасың шундый тормышны, кайсында Аллаһ та синнән риза, син дә Аллаһ белән риза? Ирҗигый илә раббики радиятән мардия, Кайт, ди, Аллаһ янына, радия, риза булып, ди, Аллаһы Тәгалә биргән бөтен әйбердән риза булып кайт, ди, мардия, Аллаһ тагын синнән риза булыр, ди. Ягъни, җәмәгать, без үзебезнең эгоистик нәфсебезне Аллаһы Тәгаләдән кабул итеп алдык. Һәм гомеребез дәверендә кем 40, 50, 60, 70, кемгәдер 90 ел кирәк, шушы эгоист калебне мутмаиннә, тыныч, успокоившееся сердце ясарга, шулай бит, тынычланган, иминлектә булган калеб ясар өчен. Һәм без гомеребез дәверендә шушы калеб өстендә эшлибез дә. Һәм бу калеб өстендә эшләү, бу калебне чистарту, калебләребезне пакълау, Иң зур көрәш булып тора. Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм бер мәртәбә үзенең сәхабәләрен сугышка җибәргән. Тегеләр инде сугыштан кайтып кергәннәр, киселеп беткәннәр, сугылып беткәннәр, кайберләре үлеп беткәннәр, арып талып кайтканнар дагын. Мөхәммәд пигамбәребез боларны кочаклап алып теге тынычландыру урынына беләсезме нәрсә дип әйткән? Без бит инде иркәлибез бит инде кешеләрне кайткач. Ә ул беләсезме нәрсә дигән? Сез, ди, кече сугыштан кайттыгыз, ди, хәзер зур сугышка әзер булыгыз, ди. Тегеләр әйтәләр, ә нәрсә соң ул зур сугыш? Что это за великая война? Һәм Мөхәммәд пәйгамбәребез әйтә, үзеңнең нәфсеңне җиңү, ди. Менә, җәмәгать, без әллә кайларда йөрергә мөмкинбез, әллә кемнәр белән көрәшергә мөмкинбез, ләкин без беркайчан дагын тыныч, Аллаһ риза була торган калебкә ирешмибез, иллә дә мәгәр үзебезнең нәфсебезне зур сугышта җиңгәнчегә кадәр. Без сезнең белән, җәмәгать, көн саен фронтта. Көн саен. Менә син барасың эшкә, сиңа карыйлар, бер начарлык әйтәләр, синең эгоистик нәфсең кабына да әйтә, нәрсә син, жалкий что ли такой дип, тоже җавап бир дип, берәр нинди сүгенеп, матом аны покрой дип. Син үзеңнең нәфсеңне тыя алсаң, син бүген фронтта җиңдең. Синең фронтың бер километрга күчте, шулай бит, анда күңелең пакьланды. Әгәр син инде бу кешегә начарлык белән җавап бирдең икән, суктың икән, кычкырдың икән, син җиңелдең. Синең сугышың җиңелә. Һәм шуңа да, җәмәгать, исегездә калдырыгыз, без көн саен, һәрбер сәгать саен, һәрбер мизгел саен гел ниндидер бер көрәштә. Һәм ул көрәштә, җәмәгать, әллә нинди зур теге шартлаулар, ниләр җук. Алар барсы да безнең эчебездә. Безнең сабырлыгыбызны тикшерә, безнең иманыбызны тикшерә, безнең тәүфигыбызны, безнең итагатьле булуыбызны тикшерә торган зур сынау. Һәм кем менә моны җиңеп чыкса, Аллаһы Тәгалә әйтә Коръән Кәримдә, Раббики радиятән мардия, фәдхули фи гыйбади вәдхули җәннәти. Әгәр җиңеп чыксагыз, ди, керегез минем җәннәткә. Шуңа да, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең җәннәтенә керергә телисез икән, Аллаһының оҗмахына ирешергә телисез икән, Нәфсегез өстендә көрәшне беркайчан да туктатмагыз. Субханаллаһумма бихамдик вә нәшһәдү ән лә иләһә илля әнт вә нәстәгъфируллаһи вә нәтубу иләйһ. Иннәһү һүәс-сәмигуд-дуга.